Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Булат, хәерле иртә. Хәерле. Син менә үзеңнең бу Дәрдмән спектакль, шуннан башлыйбыз инде. Дәрдмән спектакленнән соң булган фикерең бераз кайбер кешеләрдә борчу да тудырды, ниндидер фикер алышулар тудырды. Син ниндидер кагылгысыз шәхесләр булырга тиеш дип саныйсың, әйеме, татарның? Бу кагылгысыз шәхесләр исемлеге турында аңлатып үтегез әле, һәм кемнәр керергә мөмкин монда дип саныйсың? Чынлап та, үземә дә бу язмадан соң күп кенә шәхси хат юллаучылар булды. Алар әйтәләр, бу цензура булмыймы соң инде, бу әле яңадан күтәрелеп киләтергә мәдәниятне бетерү булмыймы диләр. Мәйтәм булмый, бу шундай сәнгать әсәрләре тудырган чиракта, әгәр алар тарихи шәхесләргә кагылалар икән, чынлап та менә ул шәхесләр исемлеген мәйтәм булдырырга кирәк. Чөнки инде менә ул язмада да әйтеп уздым мин, шул ук Еникине, Аяз Гыйләҗевне, Мәһдиевне ялангач килеш сәхнәгә чыгарсалар, бер дә матур булмый. Әлеге исемлеккә өстәп әлбәттә инде Дәрдмәндне дә, Сәгыйть Рәмиевны да, Шәйхзадә Бабичны да шундый бөек, ләкин тиешле дәрәҗәсендә халыкта халык күңелендә киң массада шундый бөеклекләр күренми калган шәхесләрне яңадан туплап исемлек булдыру кирәклеге турында әйтәсе килгән иде. Менә ул исемлеккә кергән кешеләр ничектер онытылачак түгелме соң? Чөнки аларга кагылырга ярамый, ул сувенир шикелле тора һәм алар киресенчә бу оныту түгелме бу шәхесләрне? Миңа калса юктыр, чөнки былай да ничек дип әйтергә икән, һәр әсәрдән, һәрбер яңа туган ниндидер образдан кимчелекләр эзли торган вакытта, инде былай да татар теленә каршы барган шундый сәясәт вакытында да бу шәхесләрне дә шундый дәрәҗәдә әйтеп күрсәттерәсе килми. Чөнки шул ук Дәрдмәнд аппак трусиктан ялангач кеше басып тора, бу инде хәзерге яшь буынның күбесе Дәрдмәндне белми. Аларның аңында Дәрдмәнд шундый ялангач, канга баткан кеше булып күз алдында формалаша. Һәм менә шушы яңа килгән буын, яңа мәдәни әсәрләр, мәдәни сәнгать әсәрләре тудыручы буын, без үзебез белсәк тә, мисал өчен шул ук Дәрдмәндне, Сәгыйть Рәмиевне дийекме, Сүнчәләйне, без аны беләбез, әдәбиятны өйрәнгән кешеләр. Ләкин яшь буын аларны белми. Шуңа беренче чиратта аларның бөеклеген күрсәтергә кирәк. Яңа сәнгать әсәрләре аларны ничектер башка яктан ача, ниндидер яңалык китереп чыгарасы килә аларның. Ләкин бит менә шушылай күрсәтү ничектер барбер Дәрдмәндне популяр итте һәм Дәрдмәнднең шигырьләрен элеп куялар, әнә Фейсбукларда да күрәбез. Ничектер аңа киресенчә игътибарны арттырды түгелме соң, бу Дәрдмәнд файдасына дип аңлый алмыйбызмы? Рус инглиз телендә хайп диләр бит әле, ниндидер хайп тотып алу. Миңа калса, бу да шундый ниндидер бер вакытлы хайп тотып алу гына инде. Һәм аның күпмедер дәрәҗәдә бу Нурбәккә, чөнки Нурбәк шушы Дәрдмәнд белән үзенә миңа калса дәрәҗәсен дә, исемен дә күтәрде үзенең. Дәрдмәнднең үзенә килгәндә кемдер бәлкем кызыксынып аның шигырьләрен эзләп укып карагандыр. Ләкин андый кешеләр күп булмагандыр дип уйлыйм. То есть Дәрдмәнд үзе риза булмас иде дип уйлыйсың? Үзе риза булмас иде дип уйлыйм. Безнең менә син үзең шушы исемлеккә керереңме киләчәктә? Хәбир, ялгышмасам, Татар-информда эшләгән интервьюсында Хәбир Ибраһим әйткән иде, минем пьесаны әгәр үзгәртсәләр, мин сикереп чыгып режиссерга сугам, үзем исән булсам ди. Минем өчен шәхсән әгәр үземне шәхес язучы буларак ниндидер ялангач килеш сәхнәгә чыгарсалар, мин риза булмас идем.
Булат, менә син булай фикерне ачыктан-ачык әйтергә бераз куркмадың, чөнки менә хәзер заманча сәнгатькә ризасызлык белдерүче кешеләрне консерваторлар дөньядан артта калган дип бәяләү бик модага керде бит инде. Һәм кайберәүләр хәтта каршы булса да әйтергә дә куркалар. Чөнки бу уже артта калганлык санала. Син куркмадыңмы? Бер дә курыкмадым, чөнки беренче чиратта татарның сәнгатенең милли йөзе булырга тиеш. Милли йөзе инде шактый дәрәҗәдә танылган булган очракта, аннар инде ниндидер экспериментлар ясарга да ярый, ниндидер башка ниндидер үзгәрешләр кертергә дә ярыйдыр, ләкин баштан ул сәнгатьне күтәрергә кирәк әле шул дәрәҗәгә, аның өстендә экспериментлар ясар өчен. Син консерватормы? Юк. Мин Син яңалыклар яклы. Ләкин яхшы яңалыклар һәм объектив яңалыклар яклы кешемен. Сәнгатьнең алга китүен син аңлыйсың, кабул итәсең, ләкин ниндидер бер шикләре булырга тиешме аның? Сәнгатьнең алга китүе менә бүгенге вазгыятьтә карасак, ниндидер башка сулары да бар аның. Теге үзеңне шәрә калдырырга кирәкми. Чөнки аның бик күп төрле башка сулары да бар. Интернет, яңа технологияләр, ниндидер ничек дип әйтим инде, голограммалар кулланып, лазерлар кулланып, теләсә нәрсә эшләп була. Чөнки аның бик күп төрле сулары бар. Безнең күп очракта куллана торган бер сүз бар, бу татарга хас түгел дип. Безнең татарга хаслык, татарлык ул сәнгатьтә ничек тә булса чагылырга тиешме, ниндидер бер шикләр куярга тиешме, ул нәрсә? Татарлык һәм сәнгать. Менә тагын шул ук исемлеккә әйләнеп кайтабыздыр инде. Мисал өчен, ярар без Дәрдемән турында әйткәндә, Дәрдемән бит инде ул менә безнең шундый көчле иганәче, меценат, шагыйрь кеше, шундый фәлсәфи нечкә күңелле шагыйрь, аның турында ниндидер әсәр, образ тудырганда, аның милләтенә әлбәттә ни ясарга кирәк бит инде, басым ясарга кирәк. Чөнки, мисал өчен ниндидер нефтчеләр турындамы, Татарстанда нефт чыккан турында әсәр язганда, анда бит инде мөһим түгел аның милли йөзе. Чөнки, например, без анда әйтәбез икән, нефтчеләр татарлар гына дип. Бу чиракта без бит ниндидер милләтне кимсетәбез, нефтчеләр арасында башка милләт кешеләре дә бар бит. Чөнки менә шуңарга темадан чыгып карарга кирәк инде бу чиракта. Юк, менә иҗатчының үзенең татар булуы нинди дә булса, менә шушы иҗатка нәрсә дә булса өстиме, ниндидер бер Әлбәттә, миңа калса, әгәр ул теге милли тәрбия алса, милли рухны тоемласа, ул үзеннән нәрсәдер өстәргә мөмкин. Мисал өчен, шул ук Туфан Миннуллинның пьесаларын караганда, анда бит инде миллилек бар бит. Без чынлап та авыл тормышын күрәбез, чынлап та менә гаиләдә теге дин, теге ниндидер яшь буын белән олы буын арасындагы ниндидер конфликтларны күрәбез бит. Алар барысы да ничектер милли яссылыкта күрсәтелә. Бу аның үзенчәлеге дә булып тора. Шуны да әйтәсе килә, менә без күпчелек очракта әйтәбез, менә татар язучысы, татар биючесе, анда татар режиссеры, ләкин бу ниндидер күз буяу гына бит. Татар язучысы икән, без аның турында әйтәбез. Әгәр аның әсәре яхшы булса, ул үзе күтәрелеп китсә, бу беренче чиратта ул кешенең исем-фамилиясе турында сүз бара бит. Мисал өчен, менә яңа гына Әпипә киносы, тулметражда бит, кинокомедиясе турында. Мисал өчен, ул бик уңышлы булып китсә, беренче чиратта инде без аның режиссерын Илшат Рәхимбайны да, шулай ук продюсер директоры Миләүшә Айтугановны да мактаячакбыз бит. Ниндидер теге күпчелек очракта ниндидер тәнкыйть язганда, ярар инде ярый, бу бит татарныкы, бу бит әле беренче тапкыр, безгә ярый дигән дә сүзләр килеп чыга. Инде уңышлы булса, ул теге татарлыктан китә башлый инде әкрен генә. Ярый инде безгә дип алай дөресме ул менә шулай бераз ниеп карау? Ярый инде безгә татарларга дип. Менә кызганычка каршы ул дөрес әйбер түгел инде үзе. Ләкин
бу бит әле беренче тапкыр дигән безнең шундый сүзләр бар бит инде. Но чынлыкта ул беренче тапкыр да булмаган була инде. Ул Ташлама ясарга тиешме без? Барыбер. ташлама ясарга тиеш түгел минемчә. Чөнки без ниндидер югары сәнгать һәм үзебезне теге без әйтергә яратабыз бит инде. Без бөек, ләкин ул бөеклекне күбебез теге нәрсәдә соң бөеклек дисә аңлатып бирә алмыйбыз кызганычка каршы. Шуңа күрә ташлама ясарга кирәк түгел. Ул сәнгать икән, сәнгать булсын, бөтен нечкәлекләренә җавап бирсен, югары дәрәҗәдә булсын. Син бөтен сәнгатьтәге яңалыклардан хәбәрдармы, театрларга йөрисеңме һәм кайсы театрларны яратасың? Менә соңгы менә татарны күтәрә торган әсәр бу дип кайсы әсәрне әйтәсең? Айрым теге татарны күтәрә торган әсәр бу дип бик алай аерып утырмыйм мин, ләкин менә эшләнеше ягыннан теге үземнең караган спектакльләр багажыннан чыгып, миңа бик ошады тормышмы бу спектакле. Чөнки ничектер Исхакыйны шулай әсәрләрен җыеп, бер сюжетка җыеп аны тәкъдим итә алу һәм ничектер үзенчәлекле образлар тудыру минем өчен яңалык булды. Инде башка театрларга килгәндә, күбрәк әлбәттә шул Камал театрына йөрим. Менә ялгышмасам, Тинчурин театрына инде күпчелек очракта Минзәлә театрлары килгән очракта барам. Ниндидер яңалык, ниндидер ни күрергә. Теге Тинчурин театры бер минем өчен әле Камал театрындагы шундый югары дәрәҗәдәге әсәрләр куя дип әйтмәс идем. Ә Минзәлә театры Минзәлә театрының менә миңа бик шаган иде Иблис спектакле. нәрсәсе белән? Бу спектакль үземе, әллә аның теге мәгънәсе? Бирелеше һәм гомумән кабаттан теге ниндидер тапталмаган теманы сәхнәгә күтәрү беләндер. Күпме безнең иблисләр? Гомумән Тирә-ягыбызда. күптер, миңа калса. Һәм без алардан котыла алабызмы? Аларга бирешәбез, әллә аларга бирешәбезме без? Кайбер өлкәләрдә бирешәбез, ләкин кайбер юнәлешләрдә без туп-туры үз юлыбыз белән барабыз. Кая бирешәбез? Шул ук миңа калса тел өлкәсендә. Тел сәясәте буенча. Чөнки әле монда килгәндә дә шуны уйлап утырдым. Әгәр дә безнең телебез укытылмый башлаган очракта, безнең бит менә шушы китапларыбыз беркемгә дә кирәк булмаячак. Не то что теге кирәк булмаячак та түгел, аның телен белмәячәкләр, нәрсә турында язганын. Без бәлкем менә Союз Язучылар берлеге чакырган очрашуларга, чараларга барабыз. Теге мэрия белән берлектә оештырылган теге әдәби мәйданчыкларда катнашабыз. Ләкин безнең анда кеше аңлыймы, юкмы, без бит аны белмибез. Безне чакыралар, без чыгып сөйлибез. Аларның күзләреннән нәрсә күрәсез сез? Әлбәттә, каршыда утыручы 3-4 апай сиңа карый, ул бик тә аңлаган кебек утыра инде. Ләкин без белмибез. Алар аңладымы ул шигырьне, юкмы? Алар гомумән телне беләләрме, юкмы? Алар кул чабалар. Әлбәттә, һәрбер кеше сәхнәгә чыгып нәрсәләр сөйләгәч, бүтән кеше кул чаба. Без шуңарга разый булып чыгып китәбез сәхнәдән. Минем әйтәсем килә, бу теге чагыштыруым белән укучы һәм язучы арасында ниндидер дистанция барлыкка килде дип. Чөнки безнең айрым барып теге иҗат кичәсе була да, шуның белән шигырьләр сөйлиләр дә, яисә бәйрәм була да, шуның белән тәмамлана. Чөнки фикер алышу булмый. Күп әйбердә безнең фикер алышу юк. Булды, бетте. Бу ни өчен юк? Моны оештырылмыймы бу, әллә халыкка сез кызык түгелме, әллә сезгә халык кызык түгелме? Аны бит шушы нидән соң да оештырырга мөмкин, нәрсәдән тора? Ник оештырылмый? Бәлкем аның турында кеше уйламыйдыр. Бәлкем форматын шундыйрак ничектер инде. Форматын үзгәртү кирәктер. Аннары без күбебез беләбез бит инде, теге язучылар белән очрашулар булганда безнең очрашуларга кемнәр килә? Китапханәчеләр һәм мәктәп укучылары һәм шунда ул вакытта әдәбият дәресе булган сыйныфны алып керәләр инде. Менә бу шундый сценарий инде, уртак сценарий бөтен очрашулар өчен. То есть булар для галочки.
Әлбәттә, для галочки. Нәрсә эшләргә кирәк? Популярлаштырыр өчен төгәл генә нәрсә эшләргә кирәген дә әйтеп булмый бит. Әсәрләрне менә беренче чиратта без язабыз да ташлыйбыз. Менә без үзем турында да әйтәм, язучылар турында. Без аны русча әйткәндә продвигать итү белән шөгыльләнмәйбез бит. Без утырабыз салынып. Менә безне укымыйлар, безне күрмиләр, безгә дәүләт булышмый. Шундыйрак фикердә бит без күбез. Ләкин үзебез шушы китапларны мисал өчен әйдәле менә бу шәхси типографияда чыккан китаплар, әйдәле мин моны берәр китап кибетенә илтеп бирим дип. Мин аны илтеп бирмим. Чөнки минем ничектер менә күңел халәтем андыга туры килми. Каядыр барып, китап сатып, тәкъдим итеп, менә мине алыгыз әле дип, алай минем күңелемә туры килми ул. Шуның өчен менә шуның өчен миңа калса ниндидер менә бу әдәбиятны пропагандалый торган һәм менә шул сату оештыру, аны продвигать итү буенча ниндидер менеджерлар кебек шундый кешеләр булырга тиеш инде. Чөнки без аны чит ил ниләрендә дә күрәбез бит инде. Мисал өчен, язучы бит инде үзе беркайчан да аны сатып та йөрми, аның менеджеры аның белән шөгыльләнә. Чөнки ул чын мәгънәсендә файда, табыш китерә. Безнең әлеге эшкә тотынган кеше юк, чөнки табыш юк ди. Аны тотынып карап эшләгән кеше юк бит. Табыш булса аны тотынырлар ия. Табыш булса тотынырлар, ләкин тотынып эшләп караган кеше юк. Шул Зифа Кадырова мисал өчен үзе яза, үзе кредитлар алып бастыра диләр бит инде, аны тарата, сата, ләкин ул бит аны үзе эшли. Димәк, аның менә характеры туры килә аңарга. Ул шуның белән яши. Мисал өчен минем характерым андыйга туры килми. Һәм миңа калса язучылар арасында алай характеры туры килми торган кешеләр бик күп андай. Ләкин безнең бит менә язучылар берлеге бар, әйеме? Язучылар берлегенең вазифасына бу кергә тиеш түгелме? Чөнки ул дәүләт тота бит бу оешманы. Менә чынлап язучылар союзында шундый ниндидер бүлекме, шуның өчен җавап бирә торган берничә кеше бу эш белән шөгыльләнә торган барлыкка килсә яхшы булыр иде. Чөнки беләбез, бөтен кешенең дә бөтен язучылар берлегендә булган кешеләрнең китаплары дәүләт типографиясында гына чыкмый, шәхси типографияларда да чыга. Шуның өчен менә шул китапларны, мисал өчен Книга Мирга, башка менә шул китап сату челтәрләренә урнаштыру белән шөгыльләнә торган кешеләр барлыкка килсә, һәм мисал өчен шул ук Татарстан китап нәшриятында гына тәкъдим итү түгел, башка шул ук Книга Мирның, Читай руларның менә шундый сату челтәрендәге аларның мәйданчыкларында чыга торган, шунда оештыра торган кешеләр булса яхшы булыр иде. Ярар булды ди, алар аны таратты ди, ләкин ул китаплар алыначакмы? Аның өчен бит әле менә ул әйтик Булат Ибраһимның башкаларының исеме танылган булырга тиеш. Ул исем танылу өчен кем эшләргә тиеш? Кем синең исемеңне танытырга тиеш? Күпмедер очракта инде менә хәзерге заманда бит инде социаль челтәрләр бик күп. Әзме күпме шагыйрь үзе хәрәкәтләнергә тиеш инде. Шагыйрьме, язучымы үзенең социаль челтәрләрендә урнаштырырга шигырьләрен, инде соңгы барган очрашулардан видео язмалармы күпмедер дәрәҗәдә. Ләкин тагын шул ук һәрбер оешманың үзенең пресс-службасы, пиар сайлаулар вакытында пиар компаниясе булган кебек, бу өлкәдә дә менә шул ук китапны сатуга чыгара торган, кибетләр белән элемтә урнаштыра торган, әгәр шундый бүлек төзелсә, менә шул бүлек эчендә булырга мөмкиндер дип күз алыйм аны. Безнең президент та менә редакторлар белән очрашуда язучыларның бик актив булмавын әйтте. Активлык тагын нәрсәдә чагыла ала? Язучы тагын ничек актив була ала? Белмим тагын ничек буладыр инде, чөнки белүебезчә безнең иҗат эше, язучылык эше белән гомер итүче язучылар, шагыйрьләр бармак белән генә санарлык. Мисал өчен Аркаил абый, Зәйдулла, Марат Кәбиров, Зифа Кадырова,
тагын кемнәр бар икән? Мәдинә Маликовадыр. Ну, күп булса да, иң күп дигәндә дә унлаптыр инде ул кешеләр, унлап. Ә калганнары безнең ниндидер оешмаларда, ниндидер газета, журналларда эшли, каядыр укытучы, кемдер китапханәче дигәндәй. Аларның миңа калса ниндидер очрашуларга йөрергә, кабат үзләренең исемнәрен күтәрү белән шөгыльләнергә вакытлары да калмыйдыр дип уйлыйм. Хәтта ул әле иҗатларына да зыян китерәдер дип уйлыйм. Чөнки эш белән иҗатны бергә параллель алып бару миңа калса ул бик авыр әйбер. Менә ул Язучылар союзы җитәкчесе Данил Хәбрәханович та зарланды. Яшьләр проектлар тәкъдим итәм, алар килмиләр. Ишнә очрашларга килми. Бу яшьләрнең игнор түгел, просто вакыты булмау белән бәйлеме. Алар каядыр эшләп, вакытлары юкмы? Язучылар союзы берлеге белән бик актив эшләмәүләре. Миңа калса вакыт юклыктыр. Чөнки чынлап та бит инде күбебез, мисал өчен, үзем татар конгрессында эшлим, теге кайдадыр җыелыш, кайдадыр очрашу, кайдадыр командировка була. Шуңа күрә бөтен очрашуларга да барып өлгереп булмый. Башка кешеләрнең дә шундый хәлдә дип уйлыйм мин. Син бу конгресста күңел яратып эшлисеңме, әллә кайда булса эшләргә кирәк дип? Һәрхәлдә совет заманында булсаң, син профессионал язучы булып кына яшәр идеңме? Миңа калса совет заманында булсам, мин уйлап утырам инде, әгәр совет заманы булса, бар да яхшы булган кебек иде. Ләкин аннары уйлап куям, әгәр дәүләткә каршы, ниндидер берәнди килеп чыккан вазгыятькә каршы үз фикереңне, ниндидер каршы фикереңне китереп чыгарсаң, синең иҗатың, гомумән шәхсең юкка чыгарга мөмкин дигән сүз бит. Шуны уйлыйм да куркып куям. Хәзерге заманда яшәргә кыен булса да, иҗат итәргә рәхәтрәктер. Ә инде менә советлар вакытында яшәргә җиңелрәк булгандыр, ләкин иҗат итәргә кыен булгандыр. Бу теге финанс ягы турында бармый, әлбәттә. То есть син әйтергә теләгәнеңне иркенрәк әйтә аласың. Әйе. Әлегә. Әлегә. Ниндидер проблемалар булганы юк. Әлегә булганы юк. Ну, син конгресста эш урыны булар өчен эшлисеңме? Эш урыны кирәк Менә булганга, миңа калса, минем күңелгә якын ул. Теге татарларны күрү, кайсы регионда нинди татарлар бар икәнен, кайсы чит илдә теге татарлар үзләренең теге ничек көн күрешләре, тормышлары ничә икән, менә миңа аның шул ягы ошый. Ә теге көндәлек андагы эшләр инде, әлбәттә ул теге иҗатка тәэсире бар инде аның. Рәсми хатлар язып, синең иҗатыңда да чагылыш таба инде ул. Булат, менә ул конгрессны инде үзара сөйләшкәндә Сабантуйлар министрлыгы дип тә көләбез бит инде, әйеме? Һәрхәлдә син моңа каршы киләсеңме? Менә шушы конгресс Сабантуйлар министрлыгы дигән сүзгә синең җавабың нинди? Теге күп кеше әйтә инде аны, менә Сабантуйлар министрлыгы. Ләкин менә президентыбыз да әйтә бит инде, теге ашаган белми, тураган белә ди. Ул бит Сабантуйны оештыруда җиңел түгел бит ул. Анда, мисал өчен, шул кешеләргә барысына да чакырулар кирәк. Андагы региондагы җитәкчелек белән сөйләшергә кирәк. Согласовать итәргә кирәк бөтенесе белән. Теге шул ул әле башкорт татар Сабантуйымы, анда татар белән башкортны тынычландырырга кирәк. Икесен бергә. Ул бит бик катлаулы бер миңа калса. Аны теге җиңел генә әйтәләр Сабантуйлар оештыралар, ләкин оештырып карагыз Сабантуйны. Берәр кая мисал өчен менә хәзер Курганда. Барыгыз да сезне кем кабул итә икән анда җитәкчелектә, нәрсә сөйләп йөрисез сез ди. Аларны кабул итү өчен андагы җитәкче татар оешмасының күпмедер дәрәҗәдә шундый үз сүзен әйтә торган авторитетны җитәкчесе булырга тиеш. Ул теге әйтергә генә аны җиңел Сабантуй дип. Ул Сабантуйрында башка беренди чара булса, башка чара да шулайрак. Теге беренди аермасы юк. Әллә ул ниндидер фәнни укулармы? Ел сайын бөтен җирдә оештырыла торган яисә Сабантуймы? Конгресска булган тәнкыйтьне син үзеңә тәнкыйть итеп кабул итәсеңме, әллә син үзеңне конгресс белән тәңгәлләштермисеңме? Күпмедер очракта
әгәр шәхсән теге минем эшчәнлеккә менә бу матбугат чаралары белән элемтәдә тору, сайттагы ниндидер кимчелекләр булса, әлбәттә андагы тәнкыйтьне мин үземә әйтеп кабул итәм. Чөнки әгәр ниндидер кимчелекләр булса, ул теге бездәге хезмәткәрләрнең ничек дип әйтим инде, шундый күрмичә калыпмы ниндидер сәбәпләр булса, әлбәттә ул безнең кимчелек. Ә гомум инде теге безнең халкыбыз тәнкыйтьләргә ярата бит инде. Татар конгрессы бер нәрсә эшләми дип, әле күптән түгел микән Керәшен авылында, миңа ул бик кызык булды. Керәшен авылында тәре куйганнар, беркем белән дә ризалаштырмыйча, һәм ул тәрене кисеп алып киткәннәр. Азатлыкта язганнар иде инде моны. Ник кызык булды бу миңа, чөнки бу минем күрше авыл. Лаеш районында Ташкирман авылы турында сүз бара. Һәм шунда берсе комментарий язып куйган: Татар конгрессы нәрсә карый дип. Мисал өчен, Керәшен татар авылындагы аларның бит инде диннәре урыс дине. Аларның тәресен кисеп алып китүгә Татар конгрессының нинди катнашы бар? Күпчелек очракта менә шундый теге бер нәрсә белән не подкрепленный шундый нахак гаепләр дә бик күп язалар, нәрсә өчен тәнкыйтьләгәннәрен дә белмичә. Син конгрессның эшчәнлегеннән канәгатьме үзең? Гомумән, Татар кешесе буларак. татар кешесе буларак бик үк канәгать түгел. Чөнки без басымны чит илләргә дә, регионнарга да ясыйбыз, ләкин кызганычка каршы менә Татарстандагы татарларга игътибар җитеп бетми дип уйлыйм мин. Конгресс башкача эшли аламы ул? Әллә ул мөмкин, үзенең бөтен мөмкинлекләрен файдаланамы? Bütün mümkünlüklerin faydalanу ул әлбәттә инде җитәкчелекнең тагын да югары җитәкчелек белән теге яхшы элемтәдә булуы, бер-берсен аңлап торулары шулдыр инде. Ниндидер мөһим теге мәсьәләне хәл иткәндә шулай берләшеп хәл итә алган очракта ул тагын да көчлерәк булып эшли. Ә ниндидер вакытта инде артка да китә. Чөнки каядыр җиңү өчен бер күпмедер адым артка да китәргә кирәк. Ә менә бу яшьләрнең хәзер яшьләр форумының эшчәнлеген ничек бәялисең? Син үзең дә яшь кеше бит, менә син шушы яшьләр хәрәкәтендә үзең дә була алырлык яшьтәге кеше буларак. Гомумән теге күп кенә яңа проектлар туды, шунысы шатландыра. Күп кенә яңа проектлар, күп кенә яңа исемнәр туды. Ләкин кызганычка каршы бу ничек дип әйтергә инде аны? Иҗат өлкәсендә иҗат әһелләре анда бик әз, бик тар. Мисал өчен анда гел бер үк кешеләр инде. Менә шунысы гына әзрәк күңелне тырнап тора. Ә гомумән Киңәймәве. Киңәймәве. Гомумән проектлар арта, ләкин кеше саны, аудитория артмый. Шул ук кешеләр. Ә монда иҗат кешеләренең килмәүе бу нәрсә белән бәйле? Нигә эшләп ул артмый, иҗат кешеләрен эшләп аңа тупланмый икән? Менә шул ук син һәм синең яшьтәшләрең. Язучылар. Бәлкем кирәкле дәрәҗәдә инде мәгълүмат булмау микән инде. Ә мәгълүмат булмау бу уже синең үзең гаебеңдә түгелме? Үзең дә матбугат бүлеге бит. Юк, теге шәхсән үземә генә әйтмим инде. Мисал өчен башкаларга ниндидер проект оештыралар икән, анда иҗат кешесе үзен күрми икән, ул анда килми инде. Безнең бит инде күбез теге гомум ниндидер язу килсә, шул көнне шунда җыелабыз дисә, бер кеше дә килми. Ә инде шәхсән аерым һәр кешегә WhatsApp-ына аерым яза башлагач, менә Рүзәл дустым, әйдәле, бүген шунда килик. Мисал өчен яисә Рифат дустым, әйдә бүген шунда килик. Шундый чара дисәң, күпчелек очракта менә шәхсән мөрәҗәгать иткәч алар килә. Алар җыела. Булат, сез менә үзегез яшьтәшләрегез белән яшь шагыйрьләр үзара аралашасызмы? Сезнең үзара ниндидер ябык тусовкаларыгыз буладыр бәлки, ниндидер аралашу буламы сезнең менә
укучылардан башка, зрительләрдән башка. Менә теге аерым андый тусовкаларыбыз булмый, ләкин теге гомум чаралар инде. Мисал өчен, кайдадыр Гүзәл Сәгыйтова җыйса, кайдадыр Луиза җыйса дигәндәй, кайдадыр Йолдыз ниндидер яңа әйбер үләп чыгарып шунда чакырганда. Ләкин менә әле күптән түгел генә Таткүл фестта инде Луиза белән дә сөйләштек. Шундай ябык форматта менә үзебез шагыйрьләр, язучылар гына бергә җыелып, үзебезнең иҗатыбызны тыңларга. Кем соңгы вакытта нәрсәләр язды, сәхнәгә чыгып, сөйләп, сөйләшеп, шундый фикер алышу, шундый түгәрәк өстәлме ниндидер фатирник диләрме инде аныха яңа форматта шундай бер оештыру теләге бар. То есть сезнең күңел таләбе бар бергә җыелу. Әйе, күңел теләге бар. Моңанчы җыелмавыгыз ул кемнеңдер әйе дию димәвеннәнме? Миңа калса шуннандыр. Чөнки барыбер нинди генә өлкә булса да лидер кирәк. То есть сез бераз пассиврак. Пассиврактан түгел, лидерның бер лидер булырга тиеш инде. Бер лидер һәм хөрмәтле лидер булырга тиеш. Һәм ул лидер Янсуар булырга мөмкин. Бәлкем Янсуар. Булат, әдәбиятта алгы планга хатын-кыз чыгуын син ничек бәялисең? Менә беренче рәттә әйтик, Гүзәл Яхинларны күз алдында, Зифа Кадырова һәрберсе үз нишасында, Йолдыз беренче номерлы шагыйрь дип саныйм инде мин. Ни өчен хатын-кыз? Миңа калса, ир кешенең язырга вакыты юк микән инде аның? Вакыты әз микән? Аннары уйлап куясың, Йолдыз Миннуллинаның вакыты бар бит, дип уйлап куясың. Аны нәрсәдән икәнен дә аңлатып булмый инде, белмим. Бәлкем шундый бер феномендер инде. Хатын-кызларның хәзер Татар яшьләре форумының да җитәкчесе менә. Бу начармы, яхшымы? Әлегә әйтеп булмый миңа калса. Хатын-кызларның алгы планга чыгуы. Әлегә әйтеп булмый, чөнки гомумән шулай булачагы аңлашыла кебек иде инде. Чөнки тенденция китте. Хатын-кызлар теләсә кайсы эштә эшли алалар дигән. Шунда тенденция китте. Хатын-кызлар машина йөртә алалар. Һәм моның нәтиҗәсендә алга табадай хатын-кызлар теләсә кайсы югарылыкта, теләсә кайсы җитәкче урыннарда, теләсә кайсы иҗатта беренчелеккә чыга алу мөмкинлеге бар дигән сүз бу. Ир кешенең көчсезләюеме, әллә хатын-кызның көчәюеме? Моны ничек дип әйтергә икән? Тегеләй дә әйтеп була, булай да. Чөнки нинди өлкәсенә карап инде. Нинди өлкәдә булуына карап. Әдәбият өлкәсе. Әдәбият алыйк. Әдәбият өлкәсендә миңа калса ир ат язучыларның көчсезләнүендәдер. Алар позицияларын бирделәр. Әйе. Чөнки менә без килдек яшь буын дип. Безнең килгән буында әле ир егетләр бар. Әзме күпме? Рүзәл Мөхәммәтшин, Рифат Сәләх, мин, Рүзәл Әхмәдиев, әзме күпме баралар. Инде менә тагын бер яңа дулкын, яңа буын килде. Алар арасында Илнар Бәйназаров кына. Бу бераз куркытамы? Бу бераз куркыта. Аны ни дип тә аңлаталар инде? Ир кешегә күбрәк акча эшләргә кирәк, шуңа күрә ир кеше гуманитар тормыштан бераз китте дип. Акча эшләү юнәлешендә алды, акыллы ирләребез бар, ләкин алар безнең уже акча эшли торган башка юнәлешләрдә дип. Бу шулаймы? Шулайдыр, ләкин аның күңел халәте, күңел таләбе булса, ул языр иде. Димәк, аның иң алдан да теге Ходай Тәгалә тарафыннан аңа андый функция инде йөкләнмәгәндә булган килеп чыга инде. Син менә шушы гуманитар тормышта яшисең бит инде, конгресста эшлисең. Сиңа материал яктан менә шушы зарплатың канәгатьләндерәме һәм шушы язучылыкны? Гомумән сиңа яшәргә уңайлымы материал яктан? Шушы Әлбәттә, менә бөтен теге материал, теге акчалар яшәү ул инде конгресста эшләгән теге хезмәт хакы, теге язучылык белән нәрсәдер кайдадыр эшлим дип, бу инде елга бер
2-3 тапкыр мин кайдадыр басыламдыр инде. Шуның гонорарлары һәм бетте. То есть шул сиңа җитәме яшәргә? Хезмәт хакы әлбәттә теге әз булса да җитә, күп булса да бетә диләр инде. Ничек тотуыңа карап. Синең гаиләң бармы? Гаиләм бар, әйе. Ну, синең хатының шушы зарплатага яшәгән Булатка риза. Әлегә риза. Булат, барыбер менә безнең язучылар, әнә РКИлар, алар ну, өстәмә заказлар күп эшлиләр бит. Менә театр күп заказлар бирә, Рүзәлгә дә бирә. Ә син бу юнәлешкә кирип карарга теләмисеңме? Һәрхәлдә безнең матур татар теле белән эшли алган кешеләр күп түгел. Алар аз һәм алар кирәк. Шуңа сиңа андый заказлар булмыймы? Син үзең шу юнәлеш белән нәрсә булса эшләп карарга теләмисеңме? Алай теге заказлар шундый бик үк булганы юк. Ләкин ниндидер үземә күңелгә якын булган әйбер булса эшләп карарга риза булыр идем мин, Ә бәлкем. син заказны көтеп утырасыңмы? Үзем сорап барганым юк бер тапкырда. То есть син әгәр сиңа нинди булса заказ килсә, син ул тәкъдимне карарга мөмкинсең. Әйе, Ләкин үзең давай миңа да заказ биргез дип сорап бармаячаксың. юк. Бу синең характерыңа туры килми. Бәлкем менә шул ук китапны сатып йөри алмый торган характерның нәтиҗәседер Ләкин инде. бит татар гомер сатучы булган, татар сәүдәгәр булган. Ансы белән һичшиксез ризалашам. Ләкин менә кайдадыр башкачарак нәрсәдер киткән бугай. Димәк, син сыйфатсызрак татар. Бәлкем. Бәлкем теге нидер? Теге күпмедер сәүдәгәр, күпмедер теге укымышлы кеше булгандыр. Фән, мәгариф ягы белән кызыксынучан. Бәлкем мин шул якка тарткандыр. Ярар, шулай дик. Син ничә бон шәҗәрәңне беләсең? 5. Кемнәр анда? Кемнәр булганнар? Бабаларың. Муллалар түгел? Юк. 5 кенә буынны беләсеңме? Нишләп Авылда аз гына. Белмим, шулай инде. архивларда утырмадыңыз, Юк, димәдең? торган юк. Теләк бар. Теләк бар. Булат, тагын бер сорау. Менә син быел Җәлил премиясына тәкъдим ителгән идең. Әйе. Ләкин син анда үтмәдең. Үпкәләдеңме кемгә дә булса? Әлбәттә, беренче шәпкә үпкә бар иде. Кемгә? Инде Дөньягамы, әллә конкретно шәхесләргәме? дөньяга. Ни өчен? Чөнки Формулируй үпкәңне. Чөнки Язучылар союзы үзе тәкъдим иткәч, күпчелек очракта Язучылар союзы тәкъдим иткән кеше ул премияга ирешә иде бит инде. Ләкин бит алар икене тәкъдим итте. Әйе, икене тәкъдим Икенең бер иттеләр. сүтәсе билгеле иде. Әйе, икенең бер сүтәсе билгеле иде. Инде яшь аермалары булгач дигәч, яшьләр премиясе дигән ни әзрәк күңелгә күпмедер яктылык биргән иде. Ләкин кызганычка каршы яшьлек монда бу очракта тискәре рольне уйный. Бәлки ни өчен менә шулай сайладылар дип уйлыйсың? Менә бу экспертларның ни өчен алар күбрәк Хәнәфи Бәдәгыйне сайладылар, сине түгел? Белмим инде, мин аерым экспертлар белән сөйләшмәдем. Ләкин әйттеләр инде менә олы кеше Муса Җәлилнең иҗатын күптәннән өйрәнгән, күпме шәкертләрне тәрбияләп чыгарган кеше лаек дип белдерделәр. Син Хәнәфи абыйның иҗаты белән танышмы? Кызганычка каршы юк. Әлбәттә, теге мәдәни җомгада язмаларын укып барам, ләкин гомум иҗаты белән юк. Кемнең иҗатын яратасың? Аерым бүтән иҗатын яратам, Хади Такташныкын, Мөдәррис Әгъләмнекен яратам. Тагын яратам Ләйс Зөлкарнәйнең шигырьләрен, Нияз Акмалның шигырьләрен яратам. Аерым язучыларның теге бүтән иҗатларын булмаса да аерым әсәрләрен яратам. Мисал өчен Галимҗан Гыйльмановның Албастларын бик яратам. Тарихи романнарны бик яратам. Бүгенге замандашларыңның? Бүгенге замандашлардан Йолдызның иҗатын бик хөрмәт итәм. Луизаныкын, Рүзәлнекен. Шундый ялкынлы, ләкин соңгы вакытта
Рүзәлнең теге соңгы язган әсәрләрен укыганым юк. Язмый дип әйтергә телисеңме? Язмый дип әйтергә теләмим, ниндирәк рухта икән аның хәзерге шигърияте дим. Чөнки инде менә дәүләт теге хакимият органында эшләгәч, үзгәрә микән теге шагыйрь шәхесе һәм андагы структурада эшли башлагач. Чөнки беренчедән аларның шундый без бергә иҗатка килдек һәм шундый ялкынлы шигърияткә гашык булган кеше мин. Хәзер ул шигърият бармы икән дип уйлап утырам. Нишләп укып карамыйсың? Юк бит. Соңгы вакытта иске шигырьләрен генә күрәм мин, Казан утларында да, нидә дә. Кайлаби да язмый инде хәзер. Кайлаби да. Димәк, Аннары бер уйласаң инде 30-дан узып киткәч, әллә ни шигырь язып йөрүнең кирәге дә калмый микән инде аның. Чөнки шигърият ул миңа калса яшьлек, шундый ялкынлы чак. Максимум бер 30-35, 36 яшьтер инде аңарга. Шуннан соң әкрен генә прозага, әкрен генә драматургияга күчү. То есть бу син Кирәктер. үзеңнең киләчәгеңдә шулайрак күз алып. Үземнең киләчәгемдә шулайрак күз алам. То есть синең хәзер шигырьләр бераз кимедеме? Чөнки яшьлек максимализмы үтеп бара. Инде кайбер шигырьләрне чагыштырып карыйм, хәзер язганнар белән алар көчлерәк әйтелгән. 18-19 яшьтә язылган шигырьләр. Син ничә китабың бар? 3 китабым. Дәүләт хисабына чыкканы? Берсе. Берсе, икесе үз хисабыңа. Берсе спонсор акчасына, берсе шул китапны сатып, аннары икенчесенең акчасына. Китапны ничек саттың? Китапны саттым То есть мин. үзең саттың. Үзем саттым. Бу юлы миннән сорадылар. Яшьләр форумына. Ничәнче елгыда икән? 2014-15. Икенче китабыңны саткан акчага өченче китапны чыгара алдың. Тиражлары? Тиражы кызганычка каршы, әгәр менә дәүләт хисабына чыкканы 1700 балык теле. Икенчесен Равилә Шайдуллина дигән ханым финансировать итте, аның тиражы 500 иде. Күпмедер менә ул 500 китапның инде танышларга, дусларга таралып бетте. Бер өлешен саткач, шуның акчасына 300 тиражлы инде икенчесен чыкты инде. Тагын чыкмаган күпме шигырың ята? Хәзерге вакытта якынча менә бер китапка җыелырлык шигырь бар. Зурак күләмле поэмалар, ниндидер Поэмалар алай зур әсәрләргә тотынган юк. Ләкин ничектер менә бер ялкынланып киткән идем балалар өчен теге спектакльме или курчак театр өчен бара торганмы, шундый бер әйбер яза башлаган идем. Аның да әле шуна чыгып булмый. Ләкин бу ни өчен генә инде, тәҗрибә өчен. Бәлки аны язып бетереп, кемгәдер күрсәтеп, бәяләрне ишетәсе килү өчен. Менә Илдар абый кебек лирик шагыйрьләр бит инде шигырь белән пьесалар бик язалар иде. Менә син шуның өчен ниндидер шигъри пьесалар, андый әсәрләр дә тотынырга бик тотынмадың әлеме? Юк, миңа калса аның өчен әле әзме теге сәхнә телендә өйрәнергә кирәктер. Драматургияның үз алымнарында. Безнең бит күпчелек очракта менә яздым, куймадылар дияргә яраталар. Ул миңа калса драматургларга бик авырдыр инде, чөнки пьесаңны яза торасың, сине куймыйлар. Бер кеше укымый аны, ул ята да ята. Безнең шагыйрьләргә җиңелрәк бит. Шигырь яздың, ниндидер чарага чакырдылар. Син сөйләдең, күңелең тыныч, күңелең шат. Кайттың, теге проза язучыларга, инде драматургия шундый күләмле әсәр язучыларга ул бит күпчелек очракта халыкка җиткерелми кала. То есть аларның рәтенә керәсең килми. Юк, ансы
Хочешь, не хочешь, керәсе була инде. Чөнки яшьлек бара, яшьлек уза. Безнең урыннарга теге яшь шагыйрьләр дигән исем кызлар килә. То есть киләчәктә Булат Ибраһимов та куелмаган драматургларның берсе булырга мөмкин. Бәлкем драматурглар театр ачып куярлар. Шагыйрь гомумән иҗтимагый эшлекле булырга тиешме ул? Тиеш, чөнки иң беренче чиратта шагыйрь иң оста итеп үз фикерен әйтеп, шигъри калыпта кешегә аңына барып җитә ала торган итеп әйтә ала. Шуңа минем уйлавымча, менә шул Ркаил абыйның менә сәясәткә килүе безнең милләтебез өчен дә, гомумән шагыйрьләр өчен дә бик куанычлы, зур вакыйга булыр дип уйлыйм. Чөнки шагыйрьнең күңеле аның гади укучы, гади кешедән күпкә тоемлырак, нечкәрәк һәм аның үзенә тәэсир иткәндә, халыкка нәрсә тәэсир иткәндә ул тулысы белән әйтеп бирә ала. То есть язучы, шагыйрь үзенең фикерен каләм белән генә түгел, мәйданнарда да әйтергә тиеш. Әйтергә тиеш. Хәзер инде безнең теге мәйдан образын әйт. Мәйдан образы инде теге интернетка да җыелып бара инде әкрен. Шул ук интернетка видео форматында яздырып әйтсәң дә, миңа калса зыяны юк аның. Теге мәйданга чыгып кычкырып йөргәнчә. Үзең шушылай әйтергә әзерме син? Әйтергә әзер. Син һәрвакыт менә төрле безнең яңалыклар буенча фикереңне әйтеп барасыңмы? Менә без иҗтимагый төрле без риза булмаган хәлләрдә булып тора бит инде. Әллә кайчакта син бары бер ниндидер урында эшләгән кеше буларак бераз дәшми торырга да мәҗбүрме кайчакта? Теге күпчелек очракта инде ул оешма исеменнән сөйләмисең бит инде. Аны әйткән вакытта да әйтәсең, бу шәхсән минем фикерем дип. Шуңа күрә әгәр күңелгә тия торган инде менә шул язучылар, шагыйрьләр тематикасына кагылышлы, күпмедер дәрәҗәдә татар тарихына кагылышлы өлкәләр булганда, мин әлбәттә үз фикеремне әйтергә тырышам. Чөнки бу өлкә миңа якын, бу өлкә миңа таныш. Шуңа теге башка кешеләр тарафыннан ниндидер фикерләр әйтелгән очракта да теге объектив бәя бирергә кирәк инде. Теге субъектив фикерләр бик күп була бит. Шулар өчен дә нитәсе кирәк. Балалар өчен шигырьләр язасыңмы, юкмы? Язып караган юк. Үз балаң була торып та балаң өчен язган. Әле балам юк бит. Син хатының гына бар балаң. Әле яңа гына әле. Син киләчәктә балалар шагыйрьдә булып китүең мөмкин. Шансылар бик мөмкин әле. Берәрсен туган кыздан кызды. Сугышлы төн. Менә тагын кичәге көн янган утны сүндерде дә кирип ятты янга. Әллә нәрсә салып җанга. Үлдем дисәм иртә әле. Гаебем аз кебек. Йөрәк йөри тик типтереп, әле һаман акыл кермәгән, әллә акыл мине күрмәгән, әллә соң мин аны. Күктән ява сагыш каны, Ходай елый микән? Ә ул ниләр уйлый икән? Кичәге көн ыңгырашы тагын бүлде фикерләрне, кем җимерде күперләрне, хыялларны, максатларны. Саташумы соң бу? Караңгы төн. Ишек ачып кирип килә бүгенге көн, янда ята кичәге көн. Тагын талаш булыр микән? Үткән белән хәзергенең кем җиңелер икән? Ә мин куркып ятам, уйларымнан куркып ятам. Киләсе көн кая йөри башны ватам.
Атам, атам диеп йөргән таң да йоклап китте бугай. Ай-һай. Ерак әле. Үткән белән хәзерге көн якалаша, уйлар сатулаша. Иртәгә төн, кабат шундый булыр, кабат сугышлы төн. Бүлмәдәге утны яндырдылар. Киләчәктән бер көн ашыгып килеп басты янга, әллә нәрсә салып җанга. Бүген тудым дисәм, бераз тормыш иттем инде. Кер әйдә, мин күптәннән сине көттем инде. Милләт, халык турында бер шигырь укый инде. Ике телсез дигәнне хәзер. Җыр тексты язасы авырмы булат? Җыр тексты миңа Калып өчен яздым. ничектер авыррак булды. Син канәгатьме? Гомумән канәгать. Чөнки җыр язу бөтенләй башка сәнгать. Теге шигърияттә нәрсә әйтәсең килә, шуны тизеп барасың, ничектер үзеңнең интонацияга туры китереп. Ә мондалай булмый икән. То есть син кат-кат эшләргә туры килдеме? Кат-кат эшләргә туры килде, я. Кайдадыр өстәргә, кайдадыр теге ижекне арттырырга. Монда бит инде җырның аеруча кушымтасы белән теге проблематичнарак инде. То есть син композитор белән җырчының бөтен фикеренә риза булдыңмы, әллә алар белән бәхәсләштең дәме? Ничектер безнең бәхәсләшү булмады. Теге әйттеләр, мисал өчен, кушымта тизрәк тонда, һәм шуның өчен 2 ел тагын кирәк музыкага туры китерер өчен дип. Кемнәр белән эшләдең син? Мин беренче җырны эшләдем Радик Сәлимов белән. Икенче җырны безнең җырчы Айгөл Гардисламова һәм Лейсән, кем аның фамилиясе? Ә беренчесен җырчысы кем? Беренчесенең җырчысы Гөлнар Гатина булырга тиеш. Ләкин аңа алмашка килде ни? Илүсә Хуҗина. То есть җырны син темасын үзең сайладың, үзең шигырьне үзең сайладың, үзең тәкъдим иттең һәм шуны кабул итеп алдылар. Икешәр, ләкин ике нигә дә, ике командада эшләгәндә дә икешәр җыр язылды. Икешәр вариант тәкъдим иттең, һәм берсен сайлап алдылар. Җырларың нәрсә турында? Мәхәббәт турындамы, әллә ниндидер бер гражданский ниндидер? Беренчесе милли рухта Дәшти Кыпчак кайтавазы дип атала. Ансы безнең теге гомумән теге Радик Сәлимовның үзенең теге үзенчәлекле этно музыкасы теге думбыралар белән кулланып язылганга теге шундый нин сайладык инде без. Чөнки мәйтәм Радик синең җырларың миңа күбрәк мәйтәм ассоциация бирә төрки дала белән. Дәшти Кыпчак даласы? Кайтавазы. Икенчесе? Икенчесе Елмаю дип атала инде. Ансы инде мәхәббәт шигыре. Кызлар командасы булгач. Кызлар командасы булгач. Ләкин күпмедер теге уйлап утырасың да теге авыр җырлар тыңлагач, ниндидер җиңел җырда тыңлыйсы килеп куя. То есть алга таба да сиңа бу юнәлеш кызык булды. Кызыгын таптыңмы бу юнәлешнең тәмен? Әзме күпме ярыйдыр, ләкин алай гомумән шул өлкәгә кереп китсәң, мондый шигырь язып булмыйдыр. Аннары. Ник мондай шигырь язу ниндидер бер ул югарырак тора дип саныйсыңмы син? Югарырак баскычта. Бу җыр шигырь язу түбәнрәк баскычтамы? Җыр шигыре миңа калса түбәнрәк баскычта. Чөнки анда сүзләр максимально гадирәк, җөмләләр максимально кыскарак. Теге мисал өчен минем үземнең шигырьләрем мисалында әйтәсе килә, теге бер куплет тәмамланып бетми, андагы фикер икенче куплетка күчә инде.
мисал өчен ул җыр өчен уңайсыз бит инде андый җыр була алмый. То есть шагыйрь ниндидер җыр сүзләр яза икән, бу аның инде бер ял итеп алуы хулиганлыгымы буламыни инде? Теге утын киселәр икән дә ике кеше. Әтисе белән улы да туктаганнар да, әйдә улым, ял итеп алыйк, ярып алыйк дигән кебек инде. Нәрсә дигән кебек? Әйдә хәзер ял итеп алыйк, ярып алыйк утынны дай, балта белән. Менә бу чиракта да ниндидер бер үзеңнең эшеңне тагын икенче эшкә алыштырып тора инде. Укыйсыңмы? Укымаган шигырьне укыйсы килә мен берәр. Яшьтәш, иртәгә кабат яңгыр диде. Кабат җилле, кабат давыл ди. Бүген менә дөнья рәхәт булса, иртәгәгә кабат авыр ди. Яшьтәш, бүлмәдәге соңгы икмәкне дә яшердем мин. Ул тәмлерәк булыр. Күз яшендә җебетербез аны, бераз гына күңеллерәк булыр. Бераз гына җиңелрәк булыр. Яшьтәш, ишек өстендәге шамаилны мин түргәрәк кертеп белеп куйдым. Шайтан керсә үзем каршы алам. Коръән тотып антны биреп куйдым. Ә син намазлыктан торма, яшьтәш, Аллаһыдан үтенеп ярдәм сора. И артына яңа заман килгән. Яман җилләр бусагада тора. Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.